Исәнмесез, дуслар. Кышның соңгы айын түгәрәклибез. Көннәр дә җылынып китте, күңелдә яз. Ир-егетләребезгә бүләк эзләп арып биткәнсездер. Аларга нәрсә сөйләргәсең? Бу турыда без сораштыру уздырдык. 23 февральдә ир-егетләргә нәрсә бүләк итәргә була микән ул? Нәрсә бүләк итәсең? Иң беренче матур сүзләр дип уйлыйм инде. Анан инде күңелләренә ошаган инде үзебезнең кесә карап инде. Индидер менә иң беренче чиратта җылылык, анан инде возможностька карап, или кружка, или нәрсә менә ничектер ирләргә, или тостымал, менә шундый нәрсә ничектер уйлыйбыз инде, әйтәбез кесә карап кына. Парфюмерия, одеколон и для бритья. Мен үзем кул белән бер нәрсә эшләргә дип уйлаганым, конечно. Кул эше бирәсез инде. Әйе. Булай подарок алган инде, но кул эше эшлим дигәнем әле. Ирегезгә инде. Әйе, малайга да, иргә дә, малайга да. Пикник кылып эзерләргә вакыт юк, эшлибез, но малайыма, ирләргә бүләкләр алабыз инде обязательно. Нинди бүләкләр инде ул сыр булмаса? Мин басамны үзем бәйлим. Нәрсә бәйлисез аларга? Бөтен нәрсәне белим, нәрсә кирәк барсында. Кайсына свитер, кайсына шапка, кайсына носки. Хәзер бит инде бөтен җирдә нәрсә телисең шул бар, акчаң гына булсын. Шуннан акчадан тора инде. Мин үземнең кадерле иптәшемне, улымны бу матур бәйрәм белән котлыйм. Аларга сәламәтлек, озын гомер, шатлыклы тормыш, көн саен шулай елмаеп, бәхетле яшәсеннәр. 23 февральгә минем теләгем инде иремә Ринатка, малайыма Динарга чын күңелдән тырыш буларга инде, малайга нык тырыш буларга, ирләргә барсына да инде бәйрәм белән барсында. Һәм без өйрәнгән бит инде Йомшак буларга. Йомшак буларга. Шуңа күрә тырышабыз инде без шулай үзебезне тотарга дәлше инде. Ир-егетләр хатын-кызларга игътибарлы булсыннар. Беренче чиратта менә шул кирәк бит инде безгә хатын-кызларга. Семьяларны тынычлык, иминлек, хыянат булмасын арада иң беренче чиратта. Менә бит җырда да бар. Синекеннән артык түгел кеше яры, үз ярыңны бирмә башкага дип. Бөтен ирләргә дә саулык, сәламәтлек теләйм. Алар безнең бөтен төп ышаныч ирләрдә бит инде. Шулай булгач, иң беренче чиратта тынычлык булсын семьяда, илдә тынычлык булсын. Исән сау булсыннар. Дөньялар тыныч булсын, исән сау булсыннар. Бәла каза күрмәсеннәр, барсы да юлда йөриләр машиналар белән, исән сау йөрсеннәр. Işıkların şaşırdı seni başsıkırdı Yandır beni dürden yanım denge uşak şekilde Yandıram dip yandırmış ya bula turna yavaşı Yandır benim belgeyim yandır gülgen ağaçı Yandıram dip yandırmış ya bula turna yavaşı Yandır benim belgeyim yandır gülgen ağaçı Егетләр, 23 февральгә сезгә нинди истә калырлык бүләк биргәннәре бар? Бәлкем ул теге шаярып бирелгән бүләктер, бәлкем чын күңелдән әйтелгән теләктер. Иң кирәклеләр инде шул трусик, носки бүләк итсәләр, без бик канәгать инде. Риза булып аласыз инде. Бик тә көтеп алабыз шул бәйрәмне, шампуньнар ниләр бетә башласа, уже 23 февраль искә төшә. Шулай нәрсә бирсеннәр иде дигән берәр шундый теләк килеп китәме? Юк инде без ул бүләкләргә бик тә көтеп алабыз ул бүләкләрне һәм инде бик канәгать. Ир атларга шул бүләкнең олылары шулдыр инде. Майка, трусик, носки, шуның ише әйберләрдән артмай бәйн үзе. Файдалы бит ул. Файдалы шул. Менә кирәклеге майкасын һәр вакыт киергә кирәк. Носки көндәлек киябез. Аллаға шөкер. Ярый әле шул бәйрәм бар микән әллә? Шуннан да 23 февраль булмаса ул теге носкилар, майкалар турында оныткан булырлар иде. Минем инде бик кыйбатлы бүләкләр булганы юк. Главное шул игътибар булса, миңа җитә инде. Шул игътибар булсын инде. Дуслар, танып алгансыздыр, минем янымда бүген Чаллыбызның танылган җырчы егетләре Хамадиевлар. Үзләренең моңлы тавышлары белән күңелнең әллә кайсы кырларына үтеп керәләр. Менә Ринат, син үзебезнең менә шу Хамадиевлар арасында иң өлкәне. Чаллыбызда танылган композитор Ринат Губайдуллинның Сердәш ансамблендә дә җырладың. Менә шу сезнең моңлы тавышыгыз каян килә? Әтием батский гармонда уйный торган.
әнем шулай айтып, матур гына айтып жырлайды. Мен өзім ұлы апамды жырлай, Рим апам. Шулай яшірек шақта енді гитара шертіп, ансамбльдерді ойнап, русша жырлап, армияға кеттім. Армиядан соң енді 85-ші жылда мен шул түзіліш Шаллы шәһәріне келдім. Мен шында Илшат, Илгиз, малайлар туда шошы. Илшат мен тоже гармонлар көтеріп білік шақтан садикаларға да үйерді енді. Илгиз әзірек менің сыман скромный рақтыр енді. Ұялшан рағай, мен өзімді шындай ұялшан. Илшат біле, Илгиз олар ikisi çiktер айрылалар. Илгиз әзірек ұялшанырақ, Илшат әзірек қазір енді нағылырақ. Нағылы дейсең де бұлай. Ешлер шей. Олар заман ашадыр енді. Біз мен келген жылларында 86-ларда андай концертлар, мындай аппаратлар, мындай мүмкіншіліктер жоқ еді. Шундай мотор етіп концертлар қойға, мына бүгінгі күнде енді қазір ешлер үшін мен барысы да барды деп ойлаймын. Чүнки олардың мүмкіншіліктері көп, шундай мотор залылар, әйбәт аппаратлар, шундай отлар. Біз енді ешірек шақта автобусда икаруслардың микрофонында да жырлап бердік. Ол кекері микрофондар шундай. Ол микрофон болса бек әйбәт едер. Менің әтейімде шулай әзірек болса да бір бұлышлық, бір адам болса да берген болса, менің де әзірек жеңедерек болар еді деп ойлаймын. Мен де Илшатқа әр уақыт бұлышырға тырышам. Ол өзі де біләдірінен, өзі де сезіп тұра. Чүнки мен өткен жолдан барау, оның әзірек жолы әздерек болса да жеңедерек, менікіне қарағанда легерек енді бәрәңгіге де әшледік, песокқа да әшледік. Енді нәрселергіне ол қызықларын сөйлей башласаң, Гүлдания Хайруллина біле әшлегенде Ақсуғай районына жегерділер олар менге концерт ұйыштырған. Бардым да енді бірінші тапқыр ұйыштырған бетінде сөйлешіп қайттым. Шылай айтым, бір колхоз председателіне кірдім де енді шылай мен айтам, шындай концерт алып келедірім. Ей, апай, бір тиын ақшабызды жоқ де, әне песоклата алсағыз, аласыз дейінді. Шылай айтып, песоклата сөйлешіп, концертіні қойып, екінші күніне ол песокны нендейдер ангардан барып алып қайтып, Ақсубай базарына 120 сум біле бергендердер енді бізге қапшығын, біз аны 80 сум, 85 сум шығарып саттық ке. Ол уақытта андайтыға ақша бек көп түгілейінді, ақша төлеу еу еді білмейді. Заманасы шындай ей. Қазір енді шөйлеп, өзі біз яратып башқаратыған жерларының бірсін жырласыбыз келе. Біз бұл жерні бір концерттен де қалдырғанымыз жоқ. Чүнки бұл жерні yazған едінде менің яқын достым Рүстем Хайруллин. Оның яқты естелігі болып, яңғырасын бұл жер, оның бек көп әлі жырланмаған жырлары. Алла тілесе мені келешекте Гүлданиядан тағын бір жерін алып, яңарақ жырларын жырлайыз келе. Бұл енді бүтін халыққа танылған жырларының бірісі, шошындай салқын қышларда жейлерін еске алып, желеклі жей. Аққайынар арасына келген едім желекке, ұшырадың да ғашық еттің, ялықын салдың үйрекке. Жилек жия икеу таңға қадір сірләшті. Яратам деп әйткен едің, парқайынар күннәшті. Эх, жилеклі жейлерінің ұнталмамын емін, тұямын ерінеріңде қайын жилегі тәмін. Эх, жилеклі жейлерінің ұнталмамын емін, тұямын ерінеріңде қайын жилегі тәмін.
Менә Илгизнең җырлавын ишеттек. Безнең алтын балык тамашачылары беренче тапкыр ишетә Илгизнең җырлаган, әйме? Илшат, күптән түгел Чаллыбызда үзеңнең беренче концертыңны зурлап уздырдың. Менә сине тамашачы ничек кабул итте? Үзең канәгать калдыңмы бу концерттан? Ну, мен инде беренче тапкыр куйгач инде бик дулкынландырды, конечно, ул анда вообще ул бүтән әйберне оештыруы, ул аны бүтән әйбере турында кайгырып инде Эше күп икән. эше күп икән, оказывается. Былай гына җиңел генә әйбер түгел, но чыннан да 100%-ка эшләп чыктык дип әйтә алам. Һәм инде тамашачы кул чабулардан да инде әйтеп була ошагандыр дип әйтеп була. Бүгенге көндә инде мин МГУ университетында укыйм, филиалында, монда Чаллыда безнең филиалы бар. Московский университет культуры и искусств, социально-культурная деятельность бүлегендә. Икенче курста. Икенче курста укыйм. Укып буламысың, икелеләр аласыңмы? Икелеләр дә бар инде шунда укып, җырлап йөрибез инде. Алга таба да Алла берсә концертлар куеп, менә шулай оештырып, яңа җырлар яздырып, алга таба эшләргә теләк бар. Йөргән кызың бармы? Йөргән кызым хәзер юк. Бар идемени? Ну, алар күп инде була да китә дә. Илгиз, син Илшаттан өлкәнрәк иш, сәхнәгә юлны Илшатка биргәнсең. Үзең нишләп сәхнәгә чыкмыйсың? Син дә бик матур җырлыйсың дип беләм. Әллә инде башта әзрәк стеснительныйрак булганмындыр инде. Бик нык җырга тартылмадым инде үзем. Үзең кайсы өлкәдә эшлисең? Үземнең бизнес бар. Егетләр, сезне менә шу 23 февраль бәйрәмнәре белән чын күңелдән тәбрик итәсем килә. Эшегездә, укуыгызда, сезгә, гаиләләрегездә зур уңышлар. Һәм менә без бүген инде алтын балык тапшыруында беренче тапкыр Илгизнең җырлавын ишеттек. Гомумән инде хәзер безне караучы тамашачылар да сине күреп шаккатканнардыр дип уйлыйм, чөнки чыннан да әле синең җырлавыңны берсе дә ишеткәне юк. Бу инде безнең тамашачыларга сюрприз булды. Сезгә уңышлар. Исән сау булыгыз. Бәйрәм белән тагын. Зур рәхмәт. Без дә инде шул форсаттан файдаланып, сезне якынайышып килүче шушы барлык гүзәл затларны 8 март бәйрәме белән, әниләр бәйрәме белән чын күңелдән котларга рөхсәт итегез. Сезгә исәнлек, саулык, бәхет, шатлык, эшләрегездә уңышлар. Рәхмәт. Кызлар, егетләребезгә бик тә үзенчәлекле бүләк әзерләргә өйрәнәбез. Әле андый бүләкне аларга беркем дә бүләк иткәне юк. Сез беренче булачаксыз. Два года назад я увидела турецкую художницу, которая приехала в Казань. Она рисовала цветы, растительные орнаменты, около нее люди собрались. Очень интересно это было. И все, я заболела этим. Суда рәсем ясау техникасы бик борынгы. Ул моннан 2500 ел элек барлыкка килгән. Төрекчә аны Эбру, су өстендә дип йөртәләр. Рәсем өчен табигый материаллар кулланыла. Төркиядәге Вена үләне кушылып үскән су бар. Яхшылап эшкәрткәч, ул куе гель халәтенә әйләнә. Гель буяуларны су үслегендә тота. Барлык буяу төсләре дә табигатьтән кул хезмәте белән табылган. Аны әзерләүнең серләрен бары тик берничә оста гына белә. Анастасия эшләре өчен профессиональ ярым әзер буяулар куллана. Это очень трудно, сложно, и не каждому справиться с этим.
Может быть, со стороны кажется, когда уже все получается, что это очень легко и просто. Вода, краски, чтобы могло быть сложного. На самом деле, только в Москве знаю я девушку, которая также делает. Рәсем төшерү техникасы гел үсештә. Ясаган рәсемне башка кабатлап булмый. Менә шундый кичкенә тамчыдан ясалган түгәрәктән зур тормыш ягылышын күрсәтергә була. Суда барлыкка килгән сурәтне кагазгә, тукымага һәм агачка төшерергә мөмкин. Ул бозылмый, сыдырылмый. Суда ничек ясалган, шул бөтен килеш материалга күчә. Мондый үзенчәлекле рәсемнәр интерьер бизәлешен, киемнәрне, аксессуарларны тагын да тулыландыра ала. Анастасия Хрипатова белеме буенча рәссам. Үзлегеннән эбру техникасын өйрәнә. Күп тырышлык, түземлек, вакыт һәм көч кирәк ди ул. Рәсей рәссамнары белән аралаша, талантын үстерү өстендә эшли. Үзенең эшләрен ул биючи буяулар яки суда анимациялар дип атый. Бигрәк тә тирә-як табигатьне романтик композициялар эшләргә ярата. Менә бу минем эшем. Йөрәгемне сезгә бүләк итәм. Безне саклаучы, яклаучы ир-егетләребез. Сезне 23 февраль ил сакчылары көне белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Исән сау булыгыз, тормышны яратыгыз. Безне хатын-кызларны тәмле сүзләрегез, тәмле телләрегез белән гел иркәләп, назлап торыгыз. Сау булыгыз.